Һава шартлары үзгәрә башлауга салкын тию белән бәйле авырулар баш калкыта башлый. Шуларның иң киң таралганы грипп һәм ул иң кискен чирләрнең берсе. Инде сентябрь аенда ук Көнчыгыш икътисади форумы кысаларында Роспотребнадзор җитәкчесе Анна Попова Россиядә гриппка каршы вакциналаштыруга старт бирелгәнлеген хәбәр итте. Авыру үсеш алганчы иммунитет барлыкка килсен өчен мөмкин кадәр иртәрәк прививка ясату мөһимлегенә басым ясый ул. Чирнең арту чоры ноябрь-декабрь айларына туры киләчәк ди җитәкче. Районыбыздагы вазгыять хакында алдагы хәбәребездә. Мунча сәламәтләндерү комплексында бүген гадәти көн түгел. Биредә Саба торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләренә вакцина ясала. Район үзәк хастаханәсенең шәфкать туташлары коллектив чакыруы буенча үзләре килде. Менә без бүген үзебезнең хезмәткәрләрнең сәламәтлеген кайгырту максатыннан район үзәк шифаханәсеннән гриппка каршы прививка ясатыр өчен шәфкать туташларын чакырттык һәм үзебезнең хезмәткәрләргә бердәм рәвештә прививка ясаттырдык. Безнең күп хезмәткәр 60-70% хезмәткәр халык белән эшли. Шул нигездән инде үзебезнең хезмәткәрләрнең сәламәтлеген кайгырту максатыннан бу чара оештырылды. Бар кешеләргә үз теләген белдереп прививканы ясаттылар. Мин үзем мәсәлән ел сайын ясатам. Мин бу прививканың файдасын күрәм. Һәм бүтән кешегә дә прививка ясатырга киңәш итәм. Гриппка каршы вакцинация ясау авыруны профилактикалауның төп һәм иң нәтиҗәле ысулы. Аерым игътибар балаларга, йөкле хатын-кызларга, хроник авырулары булган кешеләргә, 60 яшьтән өлкәнрәк затларга һәм медицина хезмәткәрләренә, мәгариф, транспорт һәм торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсе хезмәткәрләренә бирелә. Быелның сентябрь аеннан районда 11810 кешегә вакцина ясалган. Шуның 5182-се балалар, 12170 доза вакцина кайткан. Ежегодно с наступлением осенне-зимнего периода многие из нас сталкиваются с острыми респираторно-вирусными заболеваниями, среди которых грипп занимает особое место. Это высокозаразное вирусное заболевание, при котором больной человек даже с легкими формами представляет опасность для окружающих в течение всего периода заболевания. Сезон заболеваемости гриппом начинается с ноября по декабрь, поэтому важно вовремя принять необходимые меры по профилактике этой инфекции. Наиболее эффективным средством профилактики является вакцинация. Ежегодно перед вакцинацией возникает у граждан вопрос, почему проводится ежегодно вакцинация. Дело в том, что вирус гриппа чрезвычайно изменчив. И поэтому, сделав однажды прививку, иммунитет не сохраняется. Вакцина обеспечивает защиту от тех видов вируса гриппа, который является наиболее эпидзначимой в данный эпидсезон. Поэтому вакцина модулируется таким образом, что каждый год она разная. Иммунизация против гриппа существенно снижает заболевания и защищает от проявления осложнений. При введении в организм вакцины происходит выработка защитных антител, которые стимулируют иммунную систему по борьбе с инфекцией. Эффективность вакцины против гриппа несравненно выше всех неспецифических медицинских препаратов, например, иммуномодуляторов, витаминов, гомеопатических препаратов, средств народной медицины. Оптимальное время проведения профилактических прививок – это сентябрь-октябрь месяцы, так как иммунитет формируется в течение 2 недель. При соблюдении сроков проведения вакцинации иммунизация после прививки успевает сформироваться до подъема заболеваемости. На сегодняшний день вакцинацией охвачено более 60% населения нашего района. Вакцинация в организациях достигается
при 70% от охвата работающего населения. От полученной вакцины охват составил более 67%. Шәфкать туташлары иң элек пациентка аңлату эшләре алып бара. Ризалык кәгазе тутырыла. Вакцина компонентларына аллергик реакция, аллергик авырулар, югары тән температурасы булган очракта, хроник авырулар кискенләшсә, прививка ясатырга ярамый. Ленар Галямов өчен сәламәтлеге беренче урында. Вакцинаны алар ел сайын гаилә белән ясаталар. Вакцинация буган килдек. Вакцинацияны һәрле ясатам, ул кирәктер дип уйлыйм. Ковид вакытында тем более, ковид вакытында да вакцинацияны ясатып нитеп бардым. Үзебезнең сәламәтлекне үзебез сакламасак, без бүтән саклаучы булмас дип уйлыйм. Ясатырга кирәк бүтән кешегә дә. Грипп социаль әһәмияте ягыннан йогышлы авырулар арасында беренче урында тора. Ә йогышлы авырулар төрле катлаулануларга, күңелсез хәлләргә китерергә мөмкин. Прививка ясаткан кеше бөтенләй грипп белән авырмый дигән сүз түгел, ләкин ничек кенә булмасын, вакцина ясаткан кеше авыруны җиңелрәк кичерә. Грипп өзлегүләр китереп чыгармый дип ышандыра табиблар. Прививка ясатырга теләүчеләр үз участок терапевтына мөрәҗәгать итә ала. Бу алдан язылусыз һәм чиратсыз башкарыла.